Сәнгать бәйрәмен район башлыгы Альберт Хужин ачты. Ул милләт-ара мөнәсәбәтләрне килүдә мәдәни багланышларның мөһим булуын билгеләп үтте. Кто бы ни приезжал к нам, мы с радостью всех принимаем, потому что от каждого коллектива, от каждых гостей мы получаем что-то. Мы всегда для нашего развития мы всегда получаем что-то интересное, всегда что-то для себя записываем, и в этом мы вместе и растем. Йортыбыз Татарстан фестиваленең зона турында мөслимлеләр белән бергә Минзәлә, Ознакай, Сорман, Актаныш районнарыннан килгән артистлар катнашты. Алар вокал, хореография, инструменталь музыка номинацияләрендә көч сынашты. Бүген төрле милләтләрнең җырлары, биюләре, гореф-гадәтләре бүген сәхнәдә күрсәтеләчәк. Һәм инде монда йөзләгән ватандашларыбыз, күрше-тирә район халкы әлеге фестивальдә катнаша. Жюри хөкеменә 70-кә якын чыгыш тәкъдим ителде. Чарада барысы 500-гә якын кеше катнашты. Һәр коллектив үзенчәлекле милли колоритны чагылдыручы чыгыш әзерләгән. Без Сорман районы Иске Минзәлә баш мәдәният йортыннан килдек инде бүген. Шушы Мөслим районына Әүлия моңнары дип исемләнгән каләнчылар ансамбле белән килдек. Инструменталь ансамбле бу безнең. Ничә бер 3 ел бу ансамбльнең төзелгәненә инде 3 ел. Bizim de Aktaныш rayonuna uyuşkan bağlanmışken ansambli 2 yıl indi biz şu ansambl yigitlerin bilen şimdi bir tereke ruh bilen sınış ruhta yaşayasın. Sorman rayonu Murtuştan ağılından geldik festivalde. Bizning şişme ansambli türlü profesiya vakilleri layıklı yoldağı vokalar indi biz. Birge bik көңелле итеп шөгыльләнәбез. Татар халык җырларында җырлыйбыз, фольклор да бар, мөнәҗәтләр өйрәндек менә. Халык иҗатын сәхнәгә алып менүче коллективлар, аерым башкаручылар арасында яшьләрнең һәм балаларның күп булуы сөендерә. Аларның күбесе инде шактый тәҗрибә туплап өлгергән. Безнең коллективка 22 ел. Безнең җитәкчебез Резида Идусова. Без бу конкурска елда катнашабыз һәм бу юлы да без су юлы җыры белән чыгыш ясаячакбыз. Зона турында чыгыш ясаган һәр коллективка һәм үзешчән артистка катнашучы дипломы тапшырылды. Гала-концертта катнашу өчен иң яхшы чыгышларны жюри сайлап алачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.